Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу аля әшрафил әнбияи вәл мөрсәлин, нәбиина вә сәййидина Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә алиһи вә асхабиһи әҗмәгыйн. Әлхәмдүлилләһи әүвәл вәл ахир, вә заһир вәл батин, халака фәсәвва, вә каддара фәһәдә, биядиһи мәләкүтү күлли шәй вә һүә юҗиру, вә лә юҗару алейһ, әхмәдүһү сүбхәнәһү вә әшкүрүһ, вә әтүбү иләйһи вә әстәгъфирүһ, вә әшһәдү ән лә иләһә илләллаһ, вә әшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә расүлүһ, бәгъәсәллаһу бәйнә ядәй исәәти бәширә вә нәзирә, вә дәә иләллаһи биизниһи вә сираҗән мөнирә, фәсәләвәтуллаһи вә сәләмүһү галәйһ, вә галә әһли бәйтиһи ат-таййибин ат-таһирин, вә галә әзваҗиһил уммәһатил муъминин, вә галә әсхабиһи вәт-тәбиин, вә мән тәбәәһүм биихсән илә яумиддин. Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да Ярдәм мәчетендә без инде күрергә бик шатбыз. Раббыбыз Аллаһ разый булсын, кабул кылсын. Барчагызны сәламләп, Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Барча мактауларыбыз вә хәмде-сәнәләребез Аллаһ Тәгаләгә генә булса иде. Янә шулай без Аңа шөкерәнә кылып, Анардан ярдәм сорап, һәм янә шулай Анага ялварып, бозык гамәлләрдән Аллаһ Тәгаләгә чыннан да инде ялварып дога кылабыз. Үзебезнең начарлыгыбыздан, бозык гамәлләребездән Аллаһ Тәгаләгә сыныйбыз. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә туры юлга күндерсә, берәү дә адаштыра алмас, ди. Әгәр дә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә адаштырган булса, берәү дә шушы туры юлга күндерә алмас. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк дип без инде ант итәбез. Ул бер, тиңдәше дә юк. Һәм инде аның илчесе Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмдер. Мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәр Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм изге Мәккә шәһәреннән нурлы Мәдинә шәһәренә күчкәннән, ягъни һиҗрәт кылуны исбатлана торган бер ай һиҗри тәкъвим календаре буенча янә Бик әһәмиятле һәм фазыйләтле булган, җаваплы булган Мөхәррәм ае. Мөхәррәм ае елның беренче ае булып тора. Шуңа күрә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу ай турында Коръәни Кәримдә болай дип әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Иннә гыйддәтәш-шөһүри гыйндаллаһи итнә гашәра шәһран фи китабиллаһ, Йәүмә халәкәс-сәмәвати вәл-арда минһа арбаатун хурум, зәликә динул каййим, фәлә тазлиму фиһиннә әнфүсәкүм, фәлә тазлиму фиһиннә әнфүсәкүм, вә катилүл мушрикинә каффә, вә кана юкатилүкүм каффә, вәгъләмү әнналлаһа мәгәл муттәкыйн. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, хөрмәтле җәмәгать, безгә инде Шушы аятьләр буенда болай дип әйтә, Иннә гыйддәтәш-шөһүри гыйндаллаһи исна гашара шәһран фи китабиллаһ. Дөреслектә, Аллаһ Тәгалә хозурында айларның саны 12 итеп Коръәни Кәримдә билгеләнде, ди. Йәүмә халәкәс-сәмәвати вәл-арда минһа арбаатун хурум, Җирне һәм күкләрне яраткан көннән бирле ул 12 айның дүртесе исә арбаатун хурум. Дип атала. Ошбу айларга Раҗәб, Зөлкәгъдә, Зөлхиҗҗә һәм Мөхәррәм ае керә. Зәликә динул каййим фәлә тазлиму фиһиннә әнфүсәкүм. Раббыбыз Аллаһ безгә әйтә, бу Аллаһ Тәгаләнең әмерләреннәндер, ди. Махсус буларак изге дүрт айда золым кылмагыз. Гөнаһ вә хата кимчелек ясамагыз, ди. Үз-үзегезгә золым китермәгез, дип Раббыбыз Аллаһ безгә боера. Һәм безне кисәтеп, безгә чыннан да әйтә, Аллаһу ла юхиббу залимин, галәмнәрнең хуҗасы булган Раббыбыз Аллаһ золым кылучыларны яратмас, ди. Һәм инде, җәмәгать, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу аятьләр буенча безгә күрсәтә Мөхәррәм аеның данлыгын. Мөселманнарга шушы дүрт изге хәрам айларда игътибарлы булырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу айларны аерым билгеләде һәм шулай ук гөнаһлар кылып бу айларда изгелекләрне бозудан тыйды, ди. Изге айларда кылынган гөнаһлар башка вакытларга караганда авыррак булып язылалар, ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аерып ул дүрт айларда, ди, хәрам айларда золым кылмагыз, ди. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм вакытында һәм аның сәхабә кирамнар Ибн Аббас радыяллаһу анһу изге айлар турында болай дип әйткән, Аллаһ Тәгалә 12 айдан дүртесен сайлап алган, дип. Сайлап алынган соң аларны изге итеп билгеләде һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә 12 айның дүртесен сайлаганнан соң, аларны изге итеп билгеләнгән соң һәм Ул шулай билгеләде ки, бу дүрт айда кылынган гөнаһлар авыррак, ди, һәм изге гамәлләр әҗер-саваплырак, ди. Изге айлар барчасы да Аллаһ каршында хөрмәтле булып тора. Мөхәррәм ае алар арасында иң дәрәҗәле, ди. Бу хакта Әбу Зар, радыяллаһу анһу, исемле сәхабә кирам болай дип әйтә, Бервакыт мин, Әй Аллаһның илчесе, дип, нинди колны азат итү иң хәерлесе, дип, төннең кайсысы өлеше иң хәерлесе, дип сорау биргән. Һәм кайсы ай иң хәерлесе дип сораган идем, ди. Ул минем бу сорауларыма, ди, болай дип җавап биргән, Иң хәерле азат итү, иң кыйбатлы колны азат итү. Көннәрнең иң хәерлесе өлеше ул аның иң соңгы өлеше, ди. Ә иң хәерле ай ул Аллаһның ае. Сез Мөхәррам ае дип торган ай. Бөтен айларның да хуҗасы Раббыбыз Аллаһ. Һәм инде бу әйберләргә карамастан, Аллаһ Тәгалә Мөхәррам аен үзенеке дип аерым итте. Дин галимнәре буенча әйтүенчә, бу Мөхәррам аеның биеклеге сәбәпле һәм Рамазан аеннан соң иң хәерле һәм биек булган Мөхәррам ае булып тора. Ураза тоту өчен Рамазан аеннан соң иң яхшы вакыт, ул да булса Мөхәррам ае. Әбу Һурайра, радыяллаһу анһу, китергән хәдис шәрифендә Расул Әкрәм салләллаһу галәйһи вә сәлләм болай дип әйтә, Рамазан аендагы уразаннан соң иң хәерле ураза Аллаһ Тәгаләнең бу булган Мухәррәм аенда тотылган уразасыдыр, ди. Хәдистән күренгәнчә, хөрмәтле җәмәгать, Мөхәррәм ае өстәмә нәфил уразалар тоту, янә шулай инде изгелек кылу һәм инде Аллаһ ялвару хәерле булып тора. Бу айның унынчы көне исә уразада кылган бик изге гамәлдер. Яумел Ашур, ул Гашура көне дип атала. Гашура көне элек-электән төрле диннәрдә хөрмәткә лаек булган икән бу көн. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм Мәдинәгә күченеп килгәч, ул андагы яһүдләрнең Гашура көне уразасы тоткан икәнлеген күрә. Алардан моның сәбәпле турында сорый икән. Яһүдләр болай дип җавап биргән, Бу изге көн, бу көндә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Бәнү Исраил халкын аларның дошманнарыннан, Фиргавеннән коткарды, ди. Һәм Муса Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шөкер итү йөзеннән бу көндә ураза тотты, ди. Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм аларга җавап итеп биргән, Мин Муса алейһиссәламне, ди, сездән якын итәм, ди. Һәм шушы вакытта мин Мусага сездән якынрак, ди Расул Әкрәм салләллаһу алейһи вә сәлләм, дип җавап биргән. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм бу көндә ураза тоткан хөрмәт йөзеннән һәм сәхабә-кирамга ураза тотарга киңәш иткән. Ләкин Пәйгамбәр Мухаммад. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм яһүдләрдән аерып торучы булу өчен Гашура көнендә генә түгел, янә шулай парлап ике көн яки өч көн ураза тотарга киңәш биргән. Һәм инде шушы уразаларны Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ белән якынаю өчен без инде тотарга тиешлебез, әгәр дә мөмкинчелек булса. Шулай итеп, Мөхәррәм аеның тугызынчы һәм унынчы, һәм янә унберенче көнендә ураза тотарга мөмкин. Ике көн рәттән яки инде өч көн рәттән шушы уразаларны тотып була. Һәм Расулебез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм киңәш биргән сүзләрне колакка тотып, без инде менә бу гамәлләрне башларга тырышыйк. Әбу Катаа радыяллаһу анһу китергән хәдис шәрифендә Расул Әкрам салләллаһу галәйһи вә сәлләм болай дип әйтә, Гашура көне уразасының фазыйләтен искә алу, ул да булса Рамазан аенда ураза тотып, Аннары һәрвакыт айда ураза тотканнан соң, Мөхәррәм аенда бик мөбарәкле булган Гашура көнендә ураза тотудыр, ди. Рамазан аенда ураза тотып, аннан соң һәр айда өчәр көн өстәмә ураза тотучыларга әҗер-савап булыр, ди. Гарәфә көнендә тотылган ураза өчен Аллаһ Тәгалә алдагы елның һәм киләсе елның гөнаһларын гафу итә. Гашура көне уразасы өчен Аллаһ Тәгалә узган елның гөнаһларын кичерер дип без өметләнәбез, дип Расүлебез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм хәбәр итә. Аллаһның киң рәхмәте, юмартлыгы, хөрмәтле җәмәгать! Мөхтәрәм һәм көтелгән бу айда изгелекләр кылып, золым кылмыйча, Аллаһ белән якынаеп, ураза тотып, изгелекләр кылырга Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә мөмкинчелек бирә. Бер көн ураза тоту белән безнең бер еллык гөнаһларыбыз кичерелә, дип Расүлебез хәбәр итә. Хәдис шәриф аша без, хөрмәтле җәмәгать, аның барлыгын аңлыйбыз. Һәм бу, һичшиксез, кылган изге гамәлләр изге нияттән торадыр, ди. Имам Байһәкый әйтүенчә, әгәр Гашура көне уразасын тоткан вакытта кеше кылган изге ният, изге гамәлләр һәм инде гөнаһлардан ерак булу өчен чистарынып, Аллаһка ялварса, бу ураза аның Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәсен күтәрә икән. Гашура уразасын тоту әҗерле турында Әбу Катаа радыяллаһу анһу хәдис шәрифендә болай дип әйтә, Бервакыт бер кеше Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм янына килгән икән, Әй Аллаһның илчесе, дип сораган, Гашура көнендә ураза тоту кеше турында нәрсә әйтерсең, дип сорау биргән. Ул, Бу ураза бер еллык ураза тоту тиң, ди, ягъни хата-кимчелекләрне Аллаһ Раббыбыз үз рәхмәте белән гафу итәчәк, дип җавап бирде. Гашура көнен тарихында да, хөрмәтле җәмәгать, файдалы гыйбрәтләр шактый күп. Муса пәйгамбәр Бану Исраил халкыны белән Фиргаун һәм аның гаскәрен шушы вакытта диңгезгә килгән вакытлардыр, дип Раббыбыз Аллабыз да әйтә. Шул вакытта Муса аләйһиссәлам үз кавымнарыны, ягъни халыкларны, Шушы булган халәтләрдән Аллаһ Раббыбыз котылды. Бөтен булган тарихларга карасак һәм менә бу Гашура көнендә ураза тоту бик саваплы һәм әҗерледер, ди. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, хөрмәтле җәмәгать, Коръәни Кәримдә безгә инде әйтә, аңлата, ничек динебезне тотырга, ничек яшәргә һәм Аллаһ Тәгаләгә Ничек якынаер? Аллаһ Раббыбыз шушы Мөхәррәм айларыбызны мөбарәк итсен, Гашура көннәребездә мөмкинчелек инде табып, ураза тотып, Аллаһка ялварып, золым кылмыйча кылган изге гамәлләрне Аллаһ Раббыбыз кабул кылсын. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вәссәми'у дуа. Альхамдулиллах, альхамдулиллахи раббил аламин, факалла джалля ва аля. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انزل البركة والنعمة والقدرة، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم أجرنا من النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا أعنا للذين آمنوا إنك الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Уважаемые единоверцы, хотелось бы вспомнить очень замечательный месяц, про который Всевышний говорит в Священном Коране. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. Поистине число месяцев у Господа 12. В его книге это с того дня, как сотворил небеса и землю. Из них 4 обладают особым статусом запретности. К таким месяцам относятся Раджаб, Зуль-Ка'да, Зуль-Хиджа и Мухаррам. Это стойкая религия, говорит Всевышний, ее законы, каноны жизнеспособны и содержательны. А актуальность их исчерпает себя только если человечество перестанет существовать. Не причиняйте же особенно в эти периоды самим себе зла, греша, а также нанося вред или доставляя неприятности другим. О люди, бойтесь гнева Всевышнего Аллаха и не грешите, не посягайте на честь, имущество и жизнь других. Всевышний говорит о месяце Мухаррам и дне Ашура. Этот месяц благословенный, в котором мы можем приблизиться к Господу, совершая благие дела, держа ураза и, конечно же, не притесняя других. Пусть Всевышний даст нам возможность в этом благословенном месяце сделать как можно больше добрых дел и, уповая на Всевышнего, приблизиться к Нему. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи.